Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala şu cuma günlerimizni mübarek kılsın. Kılgan gıybetlerimizni, izgiliklerimizni Allah Teala kabul kılıp bilip bilmey kılgan günahlarımızı gafo eylesin. Allah Teala'ga her bir şahmet senelerimiz, noktalarımız erişsin. Andan süykli Tanrı Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e gerek türlerimizden çıkan salavat şerifelerimiz erişe kursun. Muhterem Müslüman kardeşler, indi bugün bizning şu Zilhijja ayının soңгы көне, demek bu yılımızın soңгы көне bulup sanala. Ertege indi bizning yangi yıl başlana. Yangi yıl, yangi ay, Muharram ayı, hem de indi Muharram ayının birinci көне buла. Muhterem kardeşler, менә şu biz әле Muharram ayı turunda, Ашура көннәре turunda сөйләшеп китербез иншалlah. Bugün indi сөйләшеп китәсе килгән иде хыянат турында. Хыянат турында. Нәрсә ул шулай бит инде хыянат, хыянатның мәгънәсе, аңлатмалары дип әйтик. Мөхтәрәм кардәшләр, хыянат дигән сүз ул инде тулайым алганда без бүген хыянат дип күз алдына китерәбез, мәсәлән, дәүләткә хыянат, шулай бит. Яки инде күз алдына китерәбез хатыныңа хыянат, иренгә хыянат дип. Ләкин хыянат ул бөтен әйбергә кагыла. Һәм инде хыянатның нигезе өстеңгә синең йөкләнгән вазифаны үтәмәү. Яки аңа каршы килү. Менә шушы ул хыянат була. Ягъни әманәтне үтәмәү. Синең вазифа, үз вазифаңны үтәмәү, әманәтне үтәмәү. Шуңа күрә хыянат ул бу тормышның бөтен өлкәләренә килеп керә. Мәсәлән, балаң туа. Балаңны син дөрес тәрбияләмәсәң, бу хыянат. Чөнки бала Аллаһ Тәгалә сиңа баланы биргән, дөрес итеп тәрбияләргә, иманлы итәргә. Әгәр син ир буларак үз вазифаңны үтәмәсәң, син хыянатчы. Башка хатыннар белән йөрмәсәң дә, син хыянатчы. Әгәр дә мәсәлән син үзең ир буларак гаиләдә вазифаларыңны үтәмәсәң, хатын үзенең вазифаларын үтәмәсә, башка ирләр белән йөрмәсә дә, ул хыянатчы. Ягъни вазифасын үтәми үзенең. Эшкә кирдең син мәсәлән, эшкә кирдең, эштә фәлән эшне эшләргә дип, син аны үтәмисең. Яки җиренә җиткезеп эшләмисең, син хыянатчы. Әгәр сиңа тапшырылган берәр әйберне син үзләштердең икән, мәсәлән, син эшлисең бюджет урынында, һәм инде бюджетны кесәгә таба юнәлттең дип әйтик инде шулай бит. Хыянатчы. Ягъни син үзеңгә өстеңгә йөкләнгән вазифаны син үтәмисең. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, хыянатчы булырга мөмкин һәрбер өлкәдә дә. Мин дә, имамнар да хыянатчы булырга мөмкин. Ничек итеп? Әгәр дә алар, мәсәлән, хаклыкны яшереп калсалар, гаделлекне яшереп калсалар, динне кешеләргә аңлатмасалар, алар да хыянатчы. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, хыянат дигән әйбер ул һәрбер өлкәгә килеп кергән, үтеп кергән. Һәм шуңа күрә бу тема бик киң һәм бик мөһим. Чөнки әгәр дә кеше хыянатчы икән, демәк ул теләсә кайсы мизгелдә шушы без әйткән әйберләрдә генә түгел, үзенең иманын да сатырга мөмкин. Үзенең иманына да хыянат итәргә мөмкин. Чөнки иман ул шулай ук әманәт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ла имана лиман ла аманата лаху ва ла дина лиман ла ахда лаху." Әгәр дә кеше әманәтен үтәмәсә, аның иманы юк ди. Әгәр дә ул сүзендә тормаса, бу кешенең дине юк ди. Бу кешенең дине юк ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, иман һәм әманәт бик тыгыз бәйләнгән. Ни өчен тыгыз бәйләнгән? Чөнки без әле генә санап киткән вазифаларны сиңа кеше бирми, аны Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм син аларны үтисең Аллаһ Тәгалә каршында. Шушы вазифаларны. Әгәр дә син эшкә кирдең икән, шушы эшне үтим дип шулай бит, димәк син кул куйдың үтәргә. Һәм син сүз бирдең үтәргә. Әгәр дә инде син аны эшләмәсәң, үтәмәсәң, димәк инде хыянатчы буласың. Бездә бит кай вакытта шулай диләр. Акчасы эс, фәлән җиремне җыртып йөрмим әле. Шулай бит, нәрсәгә кирәк ул миңа? Акчасы эс түлиләр аны. Ләкин син бит монда кирдең. Монда эш акчада түгел. Монда эш синең вазифаңны, әманәтеңне үтәүдә. Мәсәлән, табиб кеше шулай бит инде. Мин акчасы эс, шуңа күрә әйбәтләп дәваламыйм. Монда эш акчада түгел. Эш монда синең вазифаңда һәм кешегә китергән файдада. Әгәр дә син ул файданы китермисең икән,
син аны зур акчага да китермисең. Әгәр дә син файданы акчага китерәсең икән, демәк син акчага сатылган кеше. Синдә әманәт дигән нәрсә юк. Бөтен нәрсә синең акча белән бәйле бу дөньяда. Сиңа акча бирсәләр, син кешене үтерәсең дә, сатасың да шулай бит, теләсәң нәрсә эшлисең. Демәк син акчага сатылган, дөньяга сатылган кеше. Менә шуңа күрә әманәт ул иман белән бәйле ни өчен? Чөнки әманәт ул дөньяга бәйле түгел, Аллага бәйле. Акчага эшләгән кеше ул дөньяга бәйле, дөньяга сатылган кеше, дөньяга табынган кеше. Без бит гел чагыштырабыз дөнья һәм ахиратны. Алар капма-каршы баралар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә шулай ди, шулай бит инде. Әгәр дә син шушы дөнья кирәк икән, Аллаһ Тәгалә сиңа дөнья бирә ди. Ләкин ахиратта бер нәрсә булмый ди. Ахират Аллаһ Тәгалә ахиратына табынсаң да шулай бит. Бу очракта инде дөньяда ахиратта була ди. Демәк, менә булар икесе капма-каршы. Һәм әгәр дә кеше әманәте белән эшләми, әманәте белән йөрми, яшәми икән, акча белән йөри, яши икән, демәк бу кеше дөньяга сатылган кеше. Һәм бу кеше инде ул иманы юк дигән бу кешенең. Әгәр теләсәң, син аны теләсәң нәрсә эшләтә аласың акча белән. Бары тик сумма гына монда роль уйный. Күбрәк акча бирәсең икән, ул бөтен нәрсәне дә эшли. Менә шуңа күрә бүгенге көндә күрергә мөмкин шундый кешеләрне шулай бит. Инде акчага алданып, акчага сатылып, теләсәң нәрсә эшләргә әзер булган кешеләрне. Аларга ватан дигән төшенчә дә юк, ана дигән төшенчә дә юк, дин дигән, иман дигән төшенчә юк, дуслык дигән төшенчә юк. Шулай бит. Монда бер нинди төшенчә юк. Монда бары тик бар акча гына. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, хыянат ул юк әйбер түгел, кичкенә әйбер түгел ул. Ул диннең нигезе, тормышның, яшәешебезнең асылы нигезе булып санала. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ук әйтә. Аятул мунафиқи салафун. Мунафиқ кешенең 3 сыйфаты бар ди. Мунафиқ кеше кем? 200 кеше, шулай бит. Иза хаддаса казаба. Әгәр дә ул берәр нәрсә сөйләсә, ялганлый ди. Ялганларга аны нәрсә мәҗбүр итә? Аны ялганларга мәҗбүр итә куркаклык һәм файда өмет итү. Шул аны ялганларга мәҗбүр итә. Ягъни ул үзе өчен курка, язмышы өчен, карьерасы өчен курка, яки файда өмет итә кемнәндер, шуңа күрә ялганлый. Шарга тырыша ул кешегә, яки аннан берәр матди файда алырмын дип уйлый. Демәк, бу кеше шулай ук хыянәтче, сатылган кеше. Бу кеше үзенең файдасын яки үзенең гомерен башкаларныкына караганда өстенрәк куйган кеше. Ул теләсә кемне таптап китә, аңа мөһим түгел. Шуңа күрә ул ялганлый. Менә бу мунафиқ кеше ди. Иза вагада ахлафа. Әгәр дә вагъда сүз бирсә, ул сүзендә тормый ди. Алдалый сине ди, шулай ук. Берсендә сөйләгәндә ялгалый, икенчесе сүзендә тормый. Әгәр дә ул сиңа сүз бирә икән, шулай дип, ул сүзендә тормаячак. Һәм дә инде ва иза тумина хана. Әгәр дә син аңа берәр нәрсә эш кушсаң, ягъни берәр вазифа икләнгән булса, ул аңа хыянат итә ди. Мунафиқ кеше ди, 200 кеше ди. Менә 200 кеше шуңа күрә дә ул тәмухта иң аста булачак. Ни өчен? Чөнки бу кеше тышкы яктан мөселман булып күренә. Ички ягыннан ул мөселман түгел, дөньяга сатылган кеше. Бу очракта бар хәтил дошманнар, ачык дошманнар бар. Ягъни алар сиңа дус булып кыланмыйлар да. Алар ачыктан-ачык уйныйлар. Шуңа күрә шундый мәкаль бар. Начар дустың булганчы, яхшы дошманың булсын ди. Чөнки начар дус ул булай да дошман, ләкин ул сиңа дус булып якында йөри, бөтен серләреңне белеп. Яхшы дошман ул инде ачыктан-ачык сиңа дошманлык күрсәтә һәм син аны белеп торасың, аннан нәрсә көтергәнеңне беләсең. Шулай ук мәкаль бар. Дошман ди, шушы яхшы дошман сиңа күбрәк файда китерә начар дуска караганда. Чөнки ул синең кимчелекләреңне, начар якларыңны әйтеп бирә. Начар дус әйтми, яшерә. Ялагайланып йөри сиңа. Ялагайлана, син тегеләй, син фәлән, мактап тора ул сине шулай бит инде. Син бу вакытта үзеңнең кимчелекләреңне күрмисең һәм төзәтмисең. Менә шуңа күрә дә бу 200 кешеләр, шулай бит инде, алар хәтәр кешеләр. Дус буларак та, эштә дә каягына барсаң. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә менә бу хыянат дигән әйбер үтеп кергән бөтен өлкәгә. Вертикаль карасаң да, горизонталь карасаң да, безнең тормышны шулай бит бөтен өлкәгә үтеп кергән шушы хыянат дигән әйбер.
Ул эштә дә юк, шулай бит. Ул безнең гаиләдә дә юк. Ул безнең кая гына барсаң, дуслык арасында да юк. Ул бер каяда юк бу әйбер. Һәм мөселманнар да аны үз эсләрендә бүген сизәләр хәтта. Мөселман кешеләре дә үз эсләрендә сизәләр моны. Мөселманнар да үз файдасына берәр нәрсә эшлим, күрәм диеп, үзенең мөселман кардәшләренә зыян китерергә мөмкиннәр. Үзләренә зыян килмәсен яки берәр файда алам дип. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, хыянәт турында инде уйларга кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер риваяттә шушы хәдискә өстәп әйтә: "Аддил аманата иля ман иттаманака ва ла тахун ман ханака." Әгәр сиңа аманат йөкләсәләр, берәр бер йөкләсәләр, үтә аны ди. Әгәр дә инде сиңа хыянәт итсәләр дә, син аңа хыянәт итмә ди ул кешегә. Чөнки син аны эшли алмыйсың, шул ук әйберне эшли алмый өчен хыянәтче була алмыйсың. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бер кызык фәтва булды. Сез инде ишеткәнегез бардыр, Костецкий дигән бер галим шикелле шундый бер кеше. Аны галим дип атарга авыр. Гафу итегез инде шулай мин бердән әйтергә мәҗбүрмен. Ни өчен дигәндә, күп кешенең башын катыра ул. Күп кешенең башын катыра. Берсендә башка галимнәр турында шулай начар әйткәндә ул булай ди: "Валлаһи ди, биллаһи ди, в исламе такого нет ди." И шуның белән сүзен бетерде. Шуннан соң мин уйлап торам, синең антың кайчан дәлил булды соң әле? Ислам динендә дәлил бар Коръәннән, Сөннәттән, шулай бит. Дәлил бар кыяс, дәлил бар иҗмах дигән нәрсә, истихсан дигән әйбер бар. Ул әйтә: "Валлаһи биллаһи, этого нет в шариате ди." То есть и всё, бетерде шуның белән сүзен. Бу бит дәлил түгел бу. Синең антың дәлил түгел. Миңа. Мин дә шулай вагаз сөйли алам алайса, бер хәдистә, аятта китермим. Валлаһи хыянәт ул бар, валлаһи хыянәт әйбәт түгел, тегеләй булай дип, ул бит инде дәлил түгел шулай бит. Менә шул кеше булай ди бер фәтвасында: "Дәүләттән урларга ярый ди." То есть менә электричествога түли алмасаң, урлый алсаң урла ди. Газны урлый алсаң урла ди. Налогтан качалсаң качты. Менә шундый фәтва бирде. Ул бик әйбәт. Шулай бит инде. Рәхәтләнеп яшисең. Урлаганны урлыйсың. Ләкин мөхтәрәм кардәш, ул ничек аңлата? Дәүләт ди безне талый ди. Шуңа күрә син ничек булдыра аласың? Аны тала ди. Ләкин бу хәдистә нәрсә ди? "Ва ла тахун ман ханака." Сиңа хыянәт итсәләр дә син хыянәт итмә ди. Синекен урласалар да син урлама. Менә нәрсәдә шулай бит. Менә дәлил нәрсәдә. Шуңа күрә дә без, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә безгә урлау мөмкинчелеге килеп туа икән, без урламыйбыз, урлый алсак та, чөнки без карак түгел. Без хыянәтче түгел. Шул ук әйбер белән төзәтелми ул. Хыянәт белән төзәтелми. Урлау белән төзәтелми. Начарлык белән төзәтелми. Начарлык яхшылык белән генә төзәтелә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Без әгәр дә сиңа хыянәт итсәләр дә син хыянәт итмә ди, син андый булма ди." Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук менә кардәшләргә карата да шулай ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Мөселман кешесенә ди, ул кардәш ди, туган ди. Ул аңа хыянәт итмәс ди, ялганламас ди. Аңа ярдәм итүдән туктамас ди. Һәм инде һәрбер мөселманга да икенче мөселманның намусы, милке һәм аның каны тыелган ди, харам ди." Димәк, мөселман кешесен хыянәт итмәс. Аңа берничек тә зыян китермәс. Бары тик аңа файда булсын дип аның файдасын карар һәм инде аңа яхшылык китерермен дип йөрер ди. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә мөселман кешесенә зыян китерәсең, гомумән кешегә зыян китерәсең икән, инде бу очракта син үзеңнең мөселман дигән сүзеңне, исемеңне акламыйсың. Шуның өчен дә бик сак булырга кирәк бу хыянәт дигән нәрсә белән. Иншаллах, русчада сөйләп китик инде. Аузу биллаһи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим про такое явление, как предательство. Предательство сейчас очень актуально. Да, сейчас вот разными терминами в нашей стране говорят людей там иноагенты, там, да, там и так далее, и тому подобное. То есть, по сути дела, это одним словом называются предатели, так скажем, да. Кто такой предатель? Что это означает? Предатель, ну, по нашему соображению, это тот, кто не на твоей стороне. То есть, вот это предатель.
если так попроще сказать, по-нашему, да, если он не на твоей стороне, значит он предатель. Но это неправильный термин. Ты можешь быть не на той стороне. Правильно? Ты можешь быть на стороне зла, например. Вот, например, человек предал шайтана. Разве он предатель? Нет. Предателем является тот, кто предал истину. Кто предал истину. А истина одна. Как вы знаете, истина от Аллаха, она одна. Кто предал истину, тот является предателем. Поэтому, кто защищает предателя, он тоже предатель. По нашей исламской терминологии, он тоже предатель. Потому что он предал того, точнее, он защищает того, кто предает истину. Или в другом хадисе, например, кто помогает залиму, он тоже залим. Или кто молчит, кто поощряет залима, он тоже залим. Например, есть люди, которые вредят другим людям, и его никак не останавливают. Ему ничего не говорят, ни совет не дают, никак не останавливают. Он тоже помощник его является, помощником. Хотя предатель, по сути дела, может быть, этот залим его друг. Дело не в этом. Кто предал истину, тот является предателем. Что касается другого термина, так скажем, предательства, да, это значит предать то, что на тебя было возложено. Вот это и является предательством. А что возложено на тебя? На человека может возложить что-либо Аллах Тааля, Всевышний. Поэтому все свои дела, всю свою жизнь мы мерим мерилом шариата. Есть законы шариата, в которых мы живем, есть истинная справедливость, божественная, так скажем. И, соответственно, мы мерим свою жизнь именно этими мерилами. И когда мы это предаем, вот тогда мы становимся предателями. Например, есть предательство веры. Когда человек не верит в Аллаха, он предатель. А почему он предатель? Потому что мы с вами как-то в одном из вагазов говорили, что Аллах Тааля, когда создал человека, Адама, алейхиссалям, из него же он взял всех людей, вытащил, поставил их перед собой и сказал: «Алясту би раббикум, я ли ваш Господь?» И все души сказали: «Да, ты наш Господь». То есть они подтвердили, они дали присягу тем самым, говоря, что ты наш Создатель, мы будем тебе покоряться и подчиняться. Соответственно, придя в этот мир, если человек не верит в Аллаха, отказывается от него, да, или приписывает божественные качества чему-то, кому-то другому, то он является предателем веры. Предателем, когда он сам же дал присягу перед Аллахом. То есть вот никто же об этом не думает. Если человеку скажешь, например, что ты предал Бога, он говорит: я вообще в него не верю. Это и есть предательство. То есть, когда ты не веришь в Бога, это и есть самое большое предательство. Поэтому, дорогие друзья, это такой первый момент в предательстве. Поэтому Аллах Тааля говорит в этом случае: «Бисмиллахи рахмани рахим, валя туджадил ани лладина яхтануна анфусахум, инна Аллаха ла юхиббу ман кана хавванан афима». Не пререкайся насчет тех, говорит Аллах Тааля, которые предали сами себя. Аллах не любит предателей грешников. То есть, кто здесь описывается? Здесь описываются неверующие. Не пререкайся, говорит, насчет них. То есть, вообще их не защищай. Не принимай их сторону, не оправдывай их, это предатели. Они предали, сами себя предали, даже не Аллаха, а сами себе. Сами же поклялись быть верующими, а сами же предали себя. Поэтому это вот один из моментов предательства. Также, дорогие друзья, есть моменты предательства супружеские, так скажем, да? Например, в Коране описывается такой случай. Аллах Тааля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, дараб Аллаху масаля лилладзина кафару мраата Нухин ва мраата Лут, каната тахта абдайн мин гибадина салихайн, фаханатахума фалам югни анхума мин Аллахи шай'ан, ва киля дхуля ан-нара мага ад-дахилин». Здесь описывается две женщины. Одна из них жена Нуха, вторая жена Лута, алейхимассалям. Дело в том, что их жены были предателями. В каком смысле предателями? Они не изменяли своим мужьям, то есть они не гуляли на стороне. Это не то предательство, не та измена, так скажем. Измена – это тоже предательство. А они не поддерживали своих мужей в благочестии. То есть они согрешили, они шли против их пути, их пророчества. Поэтому Аллах Тааля их наказал, даже если они жены этих пророков. Вы знаете, жена Лута, алейхиссалям, превратилась в камень.
когда она убегала из города, Содом и Гоморра, да, знаете историю, она обернулась на это все, и она превратилась в камень. То есть Аллах Тааля их наказывает. И еще в аду они будут наказаны за это. Аллах Тааля говорит вот в этом аяте, что они еще в аду будут наказаны, и Нух, и Лут, алейхиссалям, ничем им не помогут. Никак не могут их защитить. Вот это предательство. То есть предательство супругов, да, друг друга, это не только измена телом, гулять на стороне. Это плохо говорить, например, о муже или о жене, рассказывать какие-то семейные тайны, не выполнять свои супружеские обязанности, унижать друг друга – это все предательство. Также не воспитывать детей, например, это тоже предательство. Потому что дети, да, они были тебе для чего? Чтобы ты их сделал мусульманином, как сказано в хадисе, что каждый человек рождается мусульманином, и родители делают их христианами, иудеями, либо язычниками. То есть родители должны оставить этих детей мусульманами. Если они это не сделали, значит, не выполнили свою обязанность. Значит, они предали воспитание своих детей. Также, дорогие друзья, есть предательство на работе. На работе есть предательство. Есть даже хадис по этому поводу конкретный. Пророк ﷺ сказал: «Ман истагмальнаху минкум аля гамалин, факатамана михьятан, фама фаукаху кана гулюлан яти бихи яумаль кияма». Если мы кого-то используем в нашем деле, пророк ﷺ говорит, то есть мы поручили ему какое-то обязательство. Имеется в виду, дали ему должность какую-то. Любую. Дворник там может быть, казначей может быть, бухгалтер может быть там, да, какой-то там. Любую должность дали. Любую. В том числе там большие должности какие-то, как президентом и так далее. И если, говорит, он скрыл от нас хотя бы иголку, или даже меньше этого, говорит, или даже меньше этого, то в судный день он будет за это отвечать. То есть это человек, который обворовывает общество, налогоплательщиков, по-другому сказать, по современному языку, да? Да, были случаи, когда один из сподвижников зашел Бейтуль-Маль. Бейтуль-Маль – это собираемое имущество, бывает из войн, то есть наполняется из заката, наполняется Бейтуль-Маль, и оттуда потом раздается бедным. Это как социальная сфера, так скажем, социальное имущество, которое раздается бедному населению. И вот кто должен был этот Бейтуль-Маль хранить, так скажем, ответственный, он зашел туда и понюхал мускус, который там попал. Умар, радийаллаху, он сказал: ты, говорит, предатель, ты вор. Он говорит: почему? Я же не присвоил это себе. Я же, говорит, понюхал. А какая польза, говорит, от мускуса, кроме запаха? То есть ты извлек пользу от государственного имущества, которое тебе не предназначается. С одной стороны, вот мускус, он и так запах идет от него, правильно? То есть что он плохого сделал? Он просто понюхал же его. Он уже просто понюхал. Но ты, говорит, вор, ты предатель. Потому что это, говорит, как раз то, чем пользуется у мускуса. Вот это, дорогие друзья, показывает высшую степень справедливости в исламском государстве. Высшую степень. А представьте теперь в нашем обществе, да, когда вот служебную машину тебе дают. Эта машина катает твою семью, дядю, тетю, брата, свата там и так далее, свекра, дачи, мачи там и так далее. Этот шофер обслуживает всю твою семью. Это тебе же дали как бы, чтобы ты пользовался в служебных целях. Если это Умару, радийаллаху анху, рассказать вот об этом, он, наверное, сознание потеряет. Он, наверное, подумает: что же за вор этот такой громадный ворила, так скажем, да? И по сравнению с тем, кто понюхал, просто зашел и понюхал мускус, так скажем. Поэтому бывают на работе и такие моменты, что человек может не выполнять свои обязательства, возложенные на него. И вот, когда пророк ﷺ об этом сказал, встал один человек, черный, из ансаров, и говорит: «Я Расуль Аллах, ихбаль анни гамаляк, освободи меня от этой работы». Он дал ему какое-то поручение, он, услышав это,
этот хадис почувствовал ответственность и сказал: я больше не буду выполнять работу эту. Какую-то там, да? Не буду выполнять, потому что, ответственность большая. На что пророк, саллаллаху алейхи сказал: что случилось с тобой? Он говорит: я услышал, как ты рассказал об этом хадисе, и поэтому, говорит, я прошу тебя отставки. И тогда пророк, саллаллаху алейхи сказал: да, говорит, я это говорил, и сейчас, говорит, это говорю. Не отказываюсь от своих слов. Я, говорит, еще раз говорю, говорит, что кого мы используем в чем-то, если он там взял что-то большое или малое, говорит, если, говорит, что-то ему дано, пусть берет, а если, говорит, запрещено ему это брать, то это, говорит, запрещено. Это, говорит, никак не меняется. Это никак не меняется, то есть это положение. И поэтому очень много было моментов в жизни сподвижников, рады Аллаху анхум, когда они сталкивались именно с этим. Потому что были, например, сподвижники, которые отвечали за налоги. Один из таких сподвижников вернулся с налогами и сказал: это, говорит, в казну, а это, говорит, мне. То есть что-то оставил у себя. Он не скрыл, он сказал: это, говорит, официально, то есть это мое. Он говорит: почему твое? Мне, говорит, это подарили. И тогда Умар, рады Аллаху анху, спросил: а если бы, говорит, ты не был сборщиком налогов, тебе бы, говорит, это подарили? Нет, говорит, значит, это взятка. Значит, это взятка. То есть сейчас об этом, например, сейчас госслужащим, да, госслужащим вообще нельзя какие-то деньги там брать и так далее. Но была лазейка, можно брать подарки. Эту лазейку еще Умар ибн Хаттаб закрыл 1400 лет назад. Сейчас только приняли закон, что нельзя принимать подарки дороже там какой-то суммы, 3000 там, или 3500 там, да, госслужащим. Почему? Потому что эту лазейку еще Умар, рады Аллаху анху, закрыл. Он сказал: если бы ты не занимал эту должность, тебе бы давали эти подарки? Тебе же бы не давали бы, правильно? Поэтому дают тебе подарки, говоря: подарки, мы тебя любим, уважаем, примите, пожалуйста. Почему? Потому что ты занимаешь эту должность, не потому что ты хороший человек, и ты друг или близкий. Поэтому эту лазейку закрыли, потому что понимают, что это лазейка взятки тоже. Хотя здесь слово поменялось. Не взятка, а подарок. Раз слово поменялось, так скажем, суть не меняется. И об этом еще Умар, рады Аллаху анху, говорил. Поэтому, дорогие друзья, такие моменты есть. И пророк, саллаллаху алейхи, говорил: говорит, судный день, говорит, придут люди с баранами на плечах, верблюдами на плечах, с золотами на плечах. Это те, которые присваивали себе трофеи. То есть шла война, трофеи, когда захватывали какие-то трофеи, это надо было вернуть государству. Одна пятая часть должна вернуться государству. Мародерство называется, да. Поэтому этими вещами, когда человек мародерствует, так скажем, да, который себе присваивает, они придут, говорит, в судный день и будут искать защиты у пророка, саллаллаху алейхи. Говорит: защити меня, туда-сюда. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: я не имею к тебе отношения. Я не буду тебя защищать и не могу тебя защищать. Пророк, саллаллаху алейхи, откажется от них, от этих людей, которые присваивали себе чужое имущество, общественное имущество, так скажем. Видите, какие острые темы ислам охватывает, так скажем, да? И во всем, во всех этих отраслях есть хадисы, аяты по этому поводу. И поэтому мусульманин, если он не выполняет эти аяты и хадисы, то, естественно, не является тоже предателем. Был человек, у которого были рабы. Он пришел к пророку, саллаллаху алейхи, и сказал: о Расуль Аллах, говорит, мои рабы врут мне и обкрадывают, говорит, меня. Но я их, говорит, бью за это. Что мне за это будет? Пророк, саллаллаху алейхи, сказал: если, говорит, ты их бьешь настолько, насколько они тебя обкрадывают и врут, тогда тебе ничего не будет. А как ты можешь измерить там, да? Одна ложь, один удар палкой. Как ты можешь как это измерить? Это же не измеряется. Если, говорит, ты бьешь их больше, то придется, говорит, им за это судный день вернуть. А если, говорит, они обкрадывают тебя больше, чем ты их бьешь, тогда, говорит, тебе тоже за это не будет, ты у них еще возьмешь судный день. Он заплакал. Он заплакал и сказал: для меня, говорит, другого выхода нет, как освободить, говорит, этих рабов. Потому что как ты можешь измерить, как их бить? На каком уровне, так скажем?
Например, жена твоя, например, тоже не выполняет свои обязательства там туда-сюда, и ты на нее там матом кричишь, ругаешь ее, бьешь ее, ты говоришь, вот она такая, поэтому я такой. А как вы миритесь? Вот эквивалентом ты платишь, меньше или больше? Как так? Как можно? Это сложно, дорогие друзья. Поэтому с предателями просто прощаются, потому что здесь уже ничего не поменяешь в этом случае. Также в хадисе Кудси говорится, Аллах Тааля говорит, пока один человек не предает другого, я буду третьим между ними. Если один из них предает своего товарища, я покидаю их. Есть верность и в отношениях. То есть, вот, например, человек называется твоим другом. Друг – это не просто слово. Друг – это тот, который пожертвует собой ради тебя. Это друг. Если он не друг, значит, это не друг. Сосед, такой-то там товарищ, коллега – это не друг. Вы представляете, скольких людей мы называем своими друзьями, а они нам не друзья. Они могут бросить тебя в сложной ситуации. Друг не бросит. Как песня поется, друг в беде не бросит, да? Есть такая песня. Даже если ты плохой, друг рядом с тобой будет идти и пытаться менять тебя. Друг, он за какими-то новыми друзьями не пойдет. Старый друг лучше новых друг. Новых двух. Это же все из хадисов. Это не коммунисты придумали это все. Поэтому, дорогие друзья, дружба – это тоже ответственность. Если вы с кем-то дружите, вместе намаз читаете, ходите, едите вместе, друг к другу в гости ходите, это значит, дорогие друзья, ответственность. Это аманат. Это не просто там сегодня я общаюсь с ним, завтра не общаюсь. Не видели его 2, 3, 4 дня, 7 дней, позвоните, узнаете, это ответственность. Услышали, что ему плохо, надо идти ему помогать. Вот что означает дружба. Дружба – это не то, что когда тебе выгодно, ты звонишь, когда тебе нужно и просишь помощи. Дружба – это когда, наоборот, ты готов больше дать. Вот поэтому, дорогие друзья, в дружбе тоже есть преданность. Кто это предает, это тоже, естественно, предательство. В вере есть, дорогие друзья, есть братья наши по вере, друзья наши по вере. Здесь уже ответственность еще больше. Нет для вас никого ближе, чем ваш верующий брат. Я вам это много раз говорю. Саад ибн Абу Ваккас, он очень любил свою маму. Рады Аллаху анху. Очень любил свою маму, и он принял ислам. Одним из первых принял ислам. Четвертым, если не ошибаюсь, принял ислам. Это был дядя пророка, хотя был младше него. Так получается там. И его мама сказала, я не буду ни есть, ни пить, умру с голоду, пока ты не вернешься в свою старую религию, язычество. А он очень любил свою маму. Знаете, что он сделал? Он пришел к маме и сказал, мама уже исхудала от голода, она уже все слабая была. Он пришел и сказал, мама, говорит, если, говорит, у тебя будет 1000 жизней и 1000 душ, я пожертвую каждый из них ради Аллаха и ради посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. То есть это верность, понимаете? Верность посланнику Аллаха, их дружбе, верность религии. Он пожертвовал своей мамой, потому что мама была неверующей. Он выбрал сторону веры. Так же, как и Абу Бакр, рады Аллаху анху. Когда его сын Абдурахман еще не принял ислам, они бились на противоположной стороне в битве. И потом, когда он уже принял ислам, он рассказывает отцу своему, отец говорит, я говорит, избегал встречи с тобой во время войны, говорит, чтобы тебя не убить. Избегал, говорит. А Абу Бакр говорит, если бы я тебя нашел, я бы тебя убил, говорит. Как Тарас Бульба, да? Я тебя породил, я тебя и убил. Если бы, говорит, я тебя нашел, я бы тебя, говорит, убил. Понимаете, вот верность в религиозном братстве – это выше верности кровного родства. А если кровное родство плюс религиозное вместе смешивается, тогда вот здесь уже ступени становятся еще выше и выше. Поэтому, дорогие друзья, мы не будем верующими, пока у нас не будет аманаты верности. Только тогда мы будем верующими. Тогда мы будем называть себя муминами. Пока верности не будет.
Остальное, намаз, ураза, закат, хадж – это все, дорогие друзья, ширма только, если нет верности. Это лишь пустые слова и пустые деяния. Только благодаря верности все это остальное обретает смысл. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.